23 февраль татар сынлы сәнгатенә нигез салучы олық рәссам, скульптор Бақый Урманчының туған күні. Быел аңаның туына 124 ел. Шул оңайдан Казанның Бақый Урманчы музейі буа якташлык җәмгыяте белән берлектә әдәби музыкаль кичә оештырды. Чарадан безнең репортаж. Бақый Урманчының сәнгать әсәрләре белән күбрәк танышкан, тормышы турында күбрәк белгән саен, әлеге улуг затның күп кырлы иҗади мирасының никадәр киң колачлы икәнен, туган халкына никадәр тугрылыклы хезмәт иткәнен аңлыйсың. Халкыбызның мәшһүр улы, горурлыгы, дөнья мәдәниятенә үзеннән лаеклы өлеш керткән, үзе исән чагында ук классик дип танылган Бақый Урманчы берничә буын татар рәссамнарын тәрбияләүдә зур роль уйнаган универсаль шәхес. Бақый абзый кеше буларак гаҗәеп мәхәббәт кеше иде. Рухы белән дә мәхәббәт, олы, зур улпат, тәне белән дә һәм үзен үзе тотышы белән дә. Татар рәссамнары арасында берничә тел белгән рәссамны мин белмим. Бақый абзый рәхәтләнеп Юманете газетасын яздырып Франциядән алып укый иде, французча, төркчә белә иде. Бақый Урманчы иҗатының көчле бер сыйфаты ул тудырган образларның тирән психологик көче. Рәссам тарафыннан башкарылган портретлар галереясы гаҗәеп самимилеге, шул ук вакытта куәте белән күзгә ташлана. Шәхеснең эчке дөньясына керү, хисләр катнашмасын сурәтләп бирү осталыгы Бақый аганың һәр әсәрен җанландырып бирә ди аның турында замандашлары. Әйтәдер, безнең хатын-кызлар ди, бик матур киенәләр Чишмә җанына барганда. Яшында берәр кибеткә барганда. Ул бер шикелле, бәйрәм шикелле буладыр. Менә шундый тормышны ул безгә күрсәтте. Кичә кунаклары Бақый Урманчы белән бәйле иң якты истәлекләре белән уртаклаштылар. Бақый Урманчы әсәрләре Татарстанда һәм чит ил күргәзмәләрендә даими күрсәтелеп торыла. Аның эшләре Россия һәм БДБның 20 музее фондында саклана. Рәссам сынчының туган җире Буа районы Күлчеркән авылында да музей эшләп килә. Буа якташлык җәмгыяте Бақый Урманчы иҗатын танытуда зур эш башкара. Безнең якташыбыз Бақый Урманчыга 125 яшь була. Әлбәттә, якташлык җәмгыяте бу бәйрәмгә багышланган чараларда катнашачак. Аның масштабына тиң иттереп күрсәтергә дә кирәк безгә, без якташларга. Без шуның өстендә эшләячәкбез. Сынлы сәнгатьнең аксакалы дөньядан киткән көне ераклашкан саен, Бақый аганың милли сәнгатебез күгендә урын алган йолдызы яктырак балкый сыман. Айзилә Батырханова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.